Сәлем дуслар! Сезгә ап-ак карлы сәламнарны юллап калам. Мин бу атнаның узуын һәм сезнең белән очрашуны аеруча түземсезлек белән көтеп алдым. Ник дисезме? Хәер, үзегез дә шамалыйсыздыр дуслар. Бүген лайыклы хитның ноябрь җиңүчесе билгеле булачак бит. Ә җиңүчене сез, ягъни инде сезнең лайклар ачыклый. Әйдәгез, озакка сузмый гына хит парадыбызны башлап җибәрәбез. Азалия Валиева бала чагыннан техникага бик гашык икән дуслар. 9нчы сыйныфта укыганда әтисе аңа кызыл мотоцикл алып биргән. Шул көннән бирле кызыл иң яраткан төсем ди Азалия. Моңа өстәп җырчы булай ди. 9нчы сыйныфта мотоциклда йөргән кеше районның иң текә кешесе булып саналган. Шулай булгач, иң текә кызның клибына күчик. Şolları bulmay bit elle gel Senin bilen rahat deyip aytülere Boş bulmadan demek minin kütülerim Bəxtli bul bugün, bəxtli bul bugün Nurlara bakıp durgan sendere sabır gülüm Benim sabır gülüm Bəxtli bul bugün Toyup şatlıklarının her birimizi gelin Paraları bulalır ul sirek Senin soluşunu toyam benim yürek Öndeşmi dursan da bitmin ağlayımın Dik yanımdan gına gitme canı kayın Bəxtli bul bugün, bəxtli bul bugün Nurlara bakıp durgan sendere sabır gülüm Benim sabır gülüm Bəxtli bul bugün Toyup şatlıklarının her birimizi gelin Aşıraşkandı dikken demek boşka tügel Bunday aşıraşolar bulmay bit elle gel Seni bilen rahat deyip aytülere Boş bulmağam demek minin kütülerim Bəxtli bul bugün, bəxtli bul bugün Nurlara bakıp durgan sendere sabır gülüm Benim sabır gülüm Bəxtli bul bugün Toyup şatlıklarının her birimizi gelin Bəxtli bul bugün, bəxtli bul bugün Nurlara bakıp durgan sendere sabır gülüm Benim sabır gülüm Bəxtli bul bugün Toyup şatlıklarının her birimizi gelin Toyup şatlıklarının her birimizi gelin Дуслар, каршалыгы студиябыз кунагы популяр җырчы. Кем дисезме? Алсу Фазлыева. Сәлем. Сәлем, дустым, хәлләр? Әйбәт, рәхмәт. Эй, субханалла, шундый миниатюрный дисең, субханалла, күзләр тимәсен. Ничек соң кәйфләр, ничек менә кыш килеп җитте? Яңа елга әзерлекләр барамы? Яңа ел ниһаять менә килгән сизелә башлады, карар ява башлагач инде.
яңа елны көтәбез. Алла бирсә, теге яңа өметләр белән, яңа хыяллар белән көтәргә дип. Алла бирсә. O килеп тә җитәчәк, узып та китәчәк. Ярар, менә без узган атнада Азат белән аралашып алдык. Ул безгә кайфы булганда төрле ризыклар пешерергә яратуын сөйләде. Ә син ниләр үзең пешерергә яратасың? Мин илгәрәй балык ризыклары пешерергә яратам. Азат шикелле. Ул нәрсә яратышкан. Аннан соң мин яратам бәлеш пешерергә. Менә теге казның дирбияләр бит әле, аяклары башларын салып менә шулай пешерергә яратам инде. Өйдә булганда тагын нәрсәләр инде. Салатлар ясыйм шунда. Ә фирменный бармы шундый? Фирменный. Менә кунаклар, официаль кунакларын чакырган вакытта Азат торып фирменный блюдо пешереп алыйк дип, шундый. Икәү пешерә торган фирменный бармы? Ну без инде үзебез генә уйлап чыгарган дип әйтеп булмый. Менә без яратабыз 5 бармакны пешерергә. Менә җәмәгать. Менә 5 бармак минем дә яраткан ризыкларның берсе. Алла бирсә, инде дөнья хәле белеп булмый, бер кунакка килә башласак дип әйтик. Мин уже белеп торачакмын 5 бармак булам була. Инстаграмга күчеп алыйк. Гомумән инстаграмсыз бүгенге көндә яшәп булмый. Ә инстаграм синең өчен нәрсә ул? Instagram ул хәзер Instagramсыз кеше юк та инде. Әбиедә, бәбиедә Instagramда шуңа күрә дип әйтим соң ул реклама беренчедән. Шулай бар ич инде. Җырчыларга яңа җырларын күрсәтү тамашачыларга площадка, мәйдан, таныштыру репертуарын белән шулай ич. Үзеңнең иҗатың белән таныштыру урыны. Аннан соң инде үзеңнең гаиләңнең әҗгенә кичкенә бер өлешен күрсәтү, ләкин бөтенләй бердә күрсәтеп бетереп булмый. Но Instagram ул бик көчле инструмент. Менә берәйбер бер ши мине мәгъсу. Менә без мин үзем дә шундый инде балаларым төшерәм кай вакыт әзрәк теге күз тиюдән курыкмыйсыңмы син? Күз тиюдән куркам, сизәм дә кайчакта менә усалрак ниятли кешеләр карап куя, көнләшеп куялардыр инде бәлки бардыр. Яисә сокланып. Юк, яхшы ният белән сокланган кеше күз тирәдер дип уйламыйм мин. Бар бит инде төрле кешеләр. Ләкин андыйлар әз инде. Алар килеп җайлап җибәрәсең, аны күз тиюдән әзрәк куркам. Өшкерергә тырышам. Үзең өшкерәсең, дугалар укып. Үзем өшкерергә барып, әбиләргә өшкереп җибәрәләр. Берәр якын кеше без өшкерә. Бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Рәхәтләнеп аралашып алдык. Һәм инде әйдәле. Теләкләреңне әйтеп булсаң, мәйданнарга, тамашачыларыгызга. Менә бу студиядә мин беренче тапкыр, ниһаят, һәм инде монда басып торума мин бик рәхмәт шулай чакырганыгыз өчен. Инде бу канал тагын да үссен, матур җырлар чыксын, аның караучылары артсын, һәм инде исән-имин торып тагын да зурайып, киңәеп, киң аудиториялар белән инде тагын үсәргә язсын. Амин дигән сәгатенә туры килеп, клипка күчәбез. Кузгалдык. Урамнарда яна кичке утылар, ашыгы бия кайтып киләмен. Көтүп аламын сине акылым, тәрәзәдәгенә күзләрем. Нинди рәхәт бит ул безнең әйебез, бер кайда да булмас мондый рәхәтләр. Шул рәхәтләр өчен җаным җанашым, рәхмәтләрем яусыз сиңа рәхмәтләр. Нинди рәхәт бит ул безнең әйебез, бер кайда да булмас мондый рәхәтләр. Шул рәхәтләр өчен җаным җанашым, рәхмәтләрем яусыз сиңа рәхмәтләр. Unutula bütün arıganım, kaytıp kirip seni күрүгә. Бір-бірімізні шулай күңелләр, не арада сағынып өлгерә. Нинди рәхәт бит ул безнең әйебез, бер кайда да булмас мондый рәхәтләр. Шул рәхәтләр өчен җаным җанашым, рәхмәтләрем яусыз сиңа рәхмәтләр. Нинди рәхәт бит ул безнең әйебез,
Урамнарда яна кичке утлар Ашыгып үйгә кайтып киләмен Кетті баламын, сені ақылым Тәрәзедегіне көзләрім Нинди рәхәт бит ул безнең өебез Бер кайда да булмас мондый рәхәтләр Шул рәхәтләр өчен җаным җанашым Рәхмәтләрем яусыз сиңа рәхмәтләр Нинди рәхәт бит ул безнең өебез Бер кайда да булмас мондый рәхәтләр Шул рәхәтләр өчен җаным җанашым Рәхмәтләрем яусыз сиңа рәхмәтләр Шул рәхәтләр өчен җаным җанашым Рәхмәтләрем яусыз сиңа рәхмәтләр Раян Садриевның балык тутарга яратуы турында әйтеп узган идек инде. Җәй диме, кыш диме, җырчы гел балыкка йөри. Елгада без катырга өлгермәде, Раян инде балыкта утыра. Менә видеосы да бар аның. Всем хорошего, доброго настроения. Мы, озеро называется Лесное. Тирә-якта матурлык, гаиләбез белән ял итәбез. Барыгызга да күтәренке кәеф телим ди Раян. Сак бул, Раян. Без катламы ышанычлы түгел, ә синнән кыш көне балык тоту серләрен көтеп алабыз. Yıllar alga bara Yıllartından yollar kala Şapkan bulabız gümürge Şapkan bulabız gümürge Vakıt артыннан житерге Tukta vakıt tukta Bir gene minutка Bir gene sekundка Tukta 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 indi tukta Yakabızdan tutma Bir işimiz hiç de Unutma unutma Ey kuvabız dünyanı Kuvabız biz turmuşunu Atlıyız yürürəbiz biz Atlıyız yürürəbiz biz Tutam deyip biləbiz Tukta vakit tukta Bir gene minutка Bir gene sekundка Tukta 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 indi tukta Yakabızdan tutma Bir işimiz hiç de Unutma unutma Kişe bugün hem irtege Бар уйларыны шын итәргә Иңне иңгә куеп бергә Иңне иңгә куеп бергә Гомер юлларын үтәргә Tukta вакыт tukta Bir генә минутка Bir генә секундка Tukta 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 инде tukta Якабыздан tutma Bir işimiz hiç de Unutma unutma Tukta vakit tukta Bir gene minutка Bir gene sekundка Tukta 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 indi tukta
Гөлназ Гафурова кызыклы күзәтүләре белән уртаклашып алды. Кечкенә вакытта тизрәк үсәсе, кияүгә чыгып әни буласы килә иде. Ә хәзер вакытны туктатасы килә ди җырчы. Шуңа күрә ашыкмыйча тормышның ямен белеп яшик дуслар, дип әйтим әле мин илгәрәй. Үпкәләмә авыр сүзләр әйттең дип, Назлыгын әйтергә дә була бит. туры сүзне җаным дөрес аңла син. Андый сүздән миңа никтер кыен бит. Йөрәгеңнең назлылыгы кайда сыр? Үпкәлим шул аңла инде җанымны. Бик яратып сиңа гашык булсам да, сабырлыгым минем бүген калмады. Йөрәгеңнең сабырлыгын тик җуйма. Кадерледән кадерле бит син миңа. Киләчәккә ак бәхетләр тик юра. Бәхет юлы урап үтсен кайгыны, мәңгелеккә аермасын, я Аллах. Мәхәббәттән аермасын, я Аллах. Белмим нигә сиңа бик тиз үпкәлим. Синең күңел бигрәк иркә бала күк. Иркә бала яхшы сүзне аңлый бит. Туры сүзне якын итеп әйтүе. Үпкәләү йөрәгемә кагыла. Андый чакта кыен минем җаныма. Бик яратып сиңа гашык булганга, гөлөпкәләп сабырлыкны сынама. Йөрәгеңнең сабырлыгын тик җыйма. Кадерледән кадерле бит син миңа. Киләчәккә ак бәхетләр тик юра. Бәхет юлы урап үтсен кайгыны, мәңгелеккә аермасын, я Аллах. Мәхәббәттән аермасын, я Аллах. Йөрәгеңнең сабырлыгын тик җыйма. Кадерледән кадерле бит син миңа. Киләчәккә ак бәхетләр тик юра. Бәхет юлы урап үтсен кайгыны, йөрәгеңнең сабырлыгын тик җыйма. Кадерледән кадерле бит син миңа. Киләчәккә ак бәхетләр тик юра. Бәхет юлы урап үтсен кайгыны, мәңгелеккә аермасын, я Аллах. Мәхәббәттән аермасын, я Аллах. Динара Ульданова интуициясенең көчле булуы турында әйтте. Кешегә карыйм да, аның ихласмы юкмы икәнен шундук беләм. Кай вакыт бу шул кадәр кызык тоела ди ул. Дөресен генә әйткәндә, Динараның күзенә күренергә дә курка башладым. Күзгә карап әллә ниләр укуы бар.
Otlarga attılar yansın diye, tik yanmadı, çıktım otlardan. Suğa taşladılar batsın diye, men batmadım, çıktım sulardan. Yüreğimde nefret uyanmadı, bir kimge de aşu tutmadı. Oyak şalıp hatta yıksalarda abattırdım, yatıp kalmadım. Yaşamalı bugünge sevilen, ortqa bırılıp men qaramayım. Yakın kişilerim yanlarımda, gitken kişilerge men uftanmayım. Balam diyip yanıp yaşayım, yaşav kışı birdi ol canıma. Barır yolum jingil bulmasa da, tek sen balam, bu sen yanımda. Ağırlıklar bulmaz, barsın bular, jingip öterge tek ışanaş. Tulsun köngülümde turmuşumni matur eterge, endi budan suyuq hislerimni bürünürge nasip bulmaz dile. Barda bulur o'zing tilasan, yaşamalı bugun attılar yansın diye. Ilgizar Islamov, Ozod Temirshayx, G'azinur Farushin, Ozod Nurg'aliyev kebek ulkan bugun jırchilarının ijodini yarata. Ozod Temirshayx ko'p jırlarimni boshqaram. Onun bilan hatto o'tirib silashuv daraxat yo'l. Yosh artistlarga kelganda Ilgizar abi Ilsiya Badriddinova ilgaray ijodina g'oshiq bo'lganini aytib o'zdi. Ilsiyaga yaroqli jırlarim bek ko'p. Boshqarsa bek shod bo'lar edim de Ilgizar Islamov. Ilsiya xonim, hit jir izlaysan ekan. Kechikmasdan Ilgizar abi bilan ilintaga kir.
Dostlar, bizde bu konakta gajayip talantlı Rensans türkümünün jitekçisi Lidiya Ilyushkina. Hey, selam. Selam. Nişe hallarınız? Heybet. İhsan, Rahmet. oy, o'zingizga bir rahmat. İhsan sağ kelib jetdingiz. Ayı. Allohga shukr. Bir shilmag'iz, как говорится, не волнуемся. Все нормально? Yaxshi. Gittik Alloh taolo do'stlar. Endi mana o'zingiz bilan tanishtirib oling'iz hali. Qaysi yoqlardansiz? Biz Kazan shahrida yashaymiz ham ishlaymiz. Orkestrda Kazan shahrini boshqa өлкәләрнең ham respublikalarda qizlar o'ynay. Chiqishlar yasaysiz. Ayı. Bek rahmat. Mana ikkingiz sizning bir familiyada. Siz bir tug'anlarmi? Biz Anastasiya, Polina ham men Ayy. bir tugan singlar. Shundoqmi? Mana do'stlar, ayya, ama nishin naq mana skripka o'yin qurollarini sayladingiz? Biz turli instrumentlarda o'ynaymiz, lekin skripkani yaratamiz. Hem men zo'r rahmatimni bizning o'qituvchimizga Kazan davlat konservatoriyasining professor Marat Gakifovich Ahmetovga topshirishim kelar. Salamni. Salam, salam. Men bilim. Aha. U bizning maydonni Qori. qori. Hem bizning o'nishlarga Suyna. bek shot. Shot suyna. Shular bit. Mana do'stlar, shundan da qarag'izlar, mana Rus millatidan kelgan kishilar tatar tilini o'rganib, maydon kanalına chiqib, сөйләшib o'tira. Demak, bu tatar tilini o'stirishda o'z ulushini kiritadi do'stlar. Bek rahmat sizga. Bek rahmat. Mana siz uyushtirgan Rensans türkümi sostavida bugun necha kishi ishlaydi? Kamera orkestr Renesanska bu yilni 17 yaş to'la. 17 yaş. 17 yaş to'la. Subhanallah. Hem anda qizlargina. Qizlar Hem anda sostavlar. Barcha qizlar qizlargina. ishlaydi. Ay, necha o'tsiz? Ko'pmi? Necha 18. 18 kishi. Mana do'stlar, 18 kishi Rensans türkümida ishlab keladi. Repertuaringizda ko'pmi asar bor? Bizning repertuar bek zo'r. Klassik, tatar, rus, grek, turkiy, kitay, hem milliy Tatar. milliy populyar müzik. Muzikalar müzik, jurlar bor. muzika. Qaysi illarda bo'ldingiz? Illar. Какие города были? Tatarstanda? Yo'q, mana Parij, Finlandiya. Parij, Ayy. Finlandiya. Lekin stranalarda. Iya, Lekin iya, stranalarda. strana Germaniya, Aha. Ispaniya, Ah, Vengriya, ah. Chexiya, O. Mishta. Kitay, Mishta Южная janobat. Koreya. Subhanallah. Bek rahmat sizga. Bek rahmat kelganingiz uchun. Ham endi yaqin kelajakda nendek planlar bilan yashaysiz? Bizning planlarda hozir disk yozarga. Albom chiqaman. Disk yozarga tatar xalq muzikasida hem turli konsertlardan Bek rahmat, bek rahmat. bizning qadrli tinglovchilarga Aha. o'zimizning rahmatimizni bildiramiz. Men shu so'rovni berasiz. Hem matur, yoqti turmush tilaymiz. Amin, amin, amin. Rahmat sizga. Sizga bek rahmat tatarlar shekilli ko'rishganiga ham sog'lashib, qovshab qoldim jamoat bunday shibar qizlar bilan albatta oralashgan yo'g'iga. Bek rahmat kelganingiz uchun ham olg'a tabada sizdan matur ijod jimishlarini kutib qolamiz. Rahmat. Hozir klip do'stlar.
Айнур Галямовтан татар эстрадасындагы яраткан җырчылары турында сораштык. Яраткан җырчылары күп инде. Шулай да Марат Файрушин белән Филүс Кахировның җырлавына сокланам. Алар артист кына түгел, чын кешеләр ди Айнур. Кем белән дуэт җырлар идең дигән сорауга, әйбәт җырласа, кем белән дә ярый дип җавап бирде җырчы. Buluşam deyip kulun sızganlar yok, Küterirge baskış kuyganlar yok. Üzüm baram yollarını yarıp, Tuttap kalan koy vakıtları, Жеңіл түгел алға барулары, Жеңіл түгел туттап қалулары, Жеңіл түгел хыял тілеклеріне, Күңіліңе күмеп барулары, Жеңіл түгел мақсатқа ереші, Жеңіл түгел тіләмей Тик шулайда үзем алға барам, Мин ышанам барыбер сынып калмам. Бар кешегә серләр ачып булмый, Яшерерлек серемдә юк андый. Кемнәр ничек нинди ысул белән күтәрелгән югарыга менгән, Җиңел түгел алга барулары, Җиңел түгел туктап калулары, Җиңел түгел хыял теләкләрне, Җиңел түгел мақсатқа ереші, Җиңел түгел тіләмей биреші, Тик шулайда үзем алға барам, Мин ышанам барыбер сынып калмам. Тормышымнан алай зарланганы юк, Башкаларга кенелеп караганы юк. Булган бәхетемне читкә чәчмим, Барлыгыма риза булып яшим. Җиңел түгел алга барулары, Җиңел түгел туктап калулары, Җиңел түгел хыял теләкләрне, Күңелеңә күмеп барулары, Җиңел түгел мақсатқа ереші, Җиңел түгел теләмей биреші, Тик шулайда үзем алға барам, Мин ышанам барыбер сынып калмам. Тик шулайда үзем алға барам, Мин ышанам барыбер сынып калмам. Мин ышанам барыбер сынып калмам. Җырчы Нурисламның спорт яратуын чаңгыда йөрүчеләрнең тренеры булуын беләбез. Күптән түгел Нурислам спорт факультетындагы дуслары белән урманга барып, агачлар утыртып кайткан.
Дусларымны сагынып, ничә еллар узгач күрешү насыйп булды ди җырчы. Чын дуслык зур байлык диләр. Һәр кайсыгызның ышанычлы дуслары булсын. Әле әйтәләр бит әле. Дуслар булганда яшәү җиңелрәк һәм күңелрәк, бигрәк тә Мәйдан каналында. Her günlü göresin düşüme Yalmayıp çıgasın dirmeklen Şeşinle jillerge taratıp ötesin diremden Şeşinle jillerge taratıp ötesin diremden Artığından ölenler dibireler Cemildep şıkları kıyılar Sinimine yıraka Şatırlığında kebik kıyılar Min dile unutup dünyamını Sin gitken yoklarga yol aldın Zenger gök ufuklar Ardına keripsin yoğaldın Zenger gök ufuklar Ardına keripsin yoğaldın Her günü göresin düşüme Yırakka tübelgen karasın Ufukta zor kıyaş Bağılma yanarsın Ufukta zor kıyaş Bağılma yanarsın Bağılma yanarsın Bağılma yanarsın Студиябызда тагын бер кунак бар дуслар. Ул автор башкаручы Флора Талипова үзе дип матур иттереп чыгарыйк әле без аны. Шулай дисәләр, апа, исәннәрмесез? Исәнмесез, Илгәрә, исәнмесез, хәерле көн сезгә барыгызга да. Ой, рәхмәт. Ничек хәлләрегез? Исән-саулыкка килеп җиттегезме? Аллага шөкер, Илгәрә, бик әйбәт кенә килдек. Менә дулкынланып,
Şoldan kelip yettik. Allah'a şükür sizin bilen görüşüge bek şat. Европа инде менә алдагы без тапшыруларда сезнең Башкортстанда туып, аннан Чаллыга күченүгез һәм иҗат юлыгызны Татарстанда башлавыгыз турында сөйләдек. Менә үзегезне кайсы як кызы дип саныйсыз? Хис итәсез дөрестән. İlgari, tege benim için katlağı da sorau şekilde. Benim doğmuşum bilen men Başkırtistandan bitinde. Doğup iskendim Başkırtistanның Салават районында. Әмма ләкин мине тормыш менә Татарстанның Яршалы шәһәренә алып килде. Чөнки беләсезме, минем тамырларым бит. Татарстанның Саба районында туып искәннәр. Минем әби бабаларым Татарстанның Саба районының Күйік дигән авылында туып искән кешеләр булганнар. Менә шушы жан тарта, кан тартмаса да жан тарта идәр бит инде. Менә үземнең әби бабалар җирләрендә, туып искән җирләрендә яшәргә килдем. Саба якларына якынлы кайнар сәлам дигән дигәне. Шулай бит. Менә бүгенге вазгыятьтә җырлау язу кыенмы һәм илһамны каян табасыз? Илгәре ничек дип әйтергә? Кыен түгел инде ул. Күңелеңдә әгәр дә синең моң булса, ничек кыен булсын. Илһамны мин тормыштан алам. Яшәүдән, яратудан. Шулай. Минем өчен аның берни дә кыенлыгы юк. Ялышмасам, улыгыз да сезнең юлны сайлаган. Сез каршы түгелмесез онда? Юк, Бу барыбер авыр һөнәр дип әйтик. Алай илгәре мин менә гомер буена теге җырны ятып, һәрберебез дә без шулай бит инде моңга тартылабыз, җырга тартылабыз. Әмма ләкин минем тугышта инде бәлкәйдән миңа андый бирелмәгән андый бәхет. Ничектер сәхнә юлына кирип кителмәде, соңыннан гына соңлабрак килдем бит инде. Музыка белмәмдә булмага шуңа күрә миңа бик авырга туры килде. Язасы килә бит. Анда синең теге нота белмәүең, синең ул бит камашауламый җыр язырга. Һәм инде балаларым туса мәйтә, мин музыка юлына бастырам дип әйткән сүзем бар иде. Һәм Аллаһка шөкер, шушы бәләкәй малаем үземнең менә сәнгать юлын сайлады. Мин шуңа телем сөенәм. Минем эшемне кемдер менә нотага салып, җырларымны нотага салып, үзе дәвам итсә менә шушы минең юлны мин бик сөенер идем. Аллаһка шөкер, бүгенге көндә ул армия сафларында хезмәт итә, шуңа күрә дә исән миңа кайтуларны теләп калам. Амин, амин. Инстаграмга әле күптән түгел теркәлдегез, шулай бит? Күптән түгел дип инде мин анда утырганым да, эшләгәнем дә юк. Ул бик авыр минем өчен. Нигәдер менә җыр язырга миңа җиңелрәк шул Инстаграмда утырганга караганда. Менә Алла бирсә малай яз кайткач, армиядән исән сау, ул сезгә ярдәмгә килер дип уйлыйм. Алла бирсә, амин, амин, амин. Шулай булсын. Һәм инде бик зур рәхмәт сезгә килүегез өчен һәм үзегездән теләкләр әйтеп булсагыз, мәйданларга, тамашачыларыбызга әйтегез. Хөрмәтле маянлылар, хөрмәтле тамашачылар, сезгә мин бары тик изге теләктә генә калам. Минем инде күрүегезчә җырларым да соңгы вакытларда милләт, тел турында. Шуңа күрә дә үзебезнең милләтебезгә, үзебезнең телебезгә мин битараф яшәй алмыйм. Һәм инде аз гына булса да үземнең җырларымда үземнең милләтемне, телемне, халкымны күтәрүдә ярдәм итә алсам, мин бик шат булыр идем. Чөнки шуннан да битараф булмыйк әле, үзебезнең телебезне саклыйк, милләтебезне саклыйк. Минем күңелем ялый. Менә шушы хәтле мин Ай-яй, малай. Байтып көчле итеп әйткәннәр юк әле, үзенең дә костаннары чыкты. Бик зур рәхмәт. Шушындый кешеләр безнең күбрәк булсыннар ие. Һәм татар телен чыннан да дуслар саклап калырга кирәк. Һәм татар телен саклар өчен барысы да башланып китә ата-анадан. Менә шул. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт. Büyük Tatar yazmışı asırlar aşağı ile Bulgalilerden başlanıp Tuktadı minak ile Büyük Tatar yazmışı Dilesen mini kumer İtte birsin milletime Kulüpsüz diyen gümer
Караштан ут чәчү Düşüp başkın hislerge Allah'san minen soralar Ya aytbizgen işlerge Ki büyük kartlar yazmışa Dilesen mini kumer İtte bitsin milletime Kulüpsüz digen güzel Bir büyük Tatar yazmışı İmgen mi bir yağda da Koşuşlap yıldızlar atan İnsanı olanlardan Bir büyük Tatar yazmışı Söylesen mini kumer İste bilsin milletime Ölümsüz digen gımer Bir büyük Tatar yazmışa Söylesen mini kumer İste bilsin milletime Ölümsüz digen gımer İste bilsin milletime Ölümsüz digen gımer Лайыклы хитнең 10 җырчысын тыңладык, 10 клипны карадык. Ниһаять, ноябрь аеның җиңүчесен игълан итәргә вакыт җитте дуслар. Димәк, Мәйдан.тв сайтында иң күп тавыш җыю нәтиҗәсендә Дудун Флора Талипованың татар язмышы җыры иң лаеклы хит исеменә лаек булды дуслар. Флора апаны чын күңелдән котлыйбыз. Киләчәк тормышында уңышлар теләп калабыз. Алкышлагыз им сезгә дә. Ура, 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 ура! Афәрин! Дуслар, инде киләсе атнада безне яңа ай һәм яңа катнашучылар көтә. Күрми калмагыз. Ә мин исә сезнең белән сау булашып торам. Иң изге теләкләр белән сезнең Илгәрәй. Пока-пока.